Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Нигез салдык. Тизгин әтізерге де енді яңа ЗАГС шешімдерге. Ознакайда ЗАГС бинасына нигез салынды. Теге елны Татнефть хәйрия фонды безгә бирде мөмкинлек программирование классын ясарга. Үсеш территориясы аз кремле гаиләләрнең балаларына булыша. Иҗади кунакханә моннан 12 ел элек оештырыла. Әлмәтлеләрне мәдәнияткә якынайталар. Ознакай шәһәренең Җиңү паркында яңа ЗАГС бинасы төзелеше башлану уңаеннан истәлек капсуласы салу тантанасы булып узды. Төзелеш Татнефть компаниясе ярдәме белән тормышка ашырылачак. Тантаналы чарада компаниянең генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, район башлыгы Марсель Шәйдуллин, предприятие төзелеш җитәкчеләре, Бәдәм Россия партиясе активистлары Ознакай халкы катнашты. Әлеге бина шәһәрнең иң якты заманча матур урамында, нефтчеләр урамында төзеләчәк. Әлеге бинаның каршы ягында чиркәү, акырында гына мәчет булачак. Төзеләчәк никахлашу сарае 600 квадрат метрны биләүче яңа затлы заманча бина булачак. Ул Татнефть компаниясе республика район җитәкчелеге ярдәме белән тормышка ашырылачак. Чынлап та бик батыр урында бу бина урнашты. Аны инде күптән көткәннәр Ознакайлар, һәм инде менә аның шушындый урында, шундый матур абруйлы урында булуы, бул инде менә минем фикер буенча бик тә әйбәт, чөнки аны әйтеп китте бит инде Марсель Бариш, монда бөтенсе парк та бар, барсы да бар, һәм инде гаилә корган кешеләргә бик тә парларга бик тә әһәмиятле, бик тә әйбәт урын. Шуның өчен менә нигез салдык. Тизгин әтізерге дә инде яңа ЗАГС шешімдерге. Рәхмәт. Бисмиллалы шуңышлы була диләр. Азат хәзрәт Талибуллин төзелеш эшенә хәйр фатихасын бирде. Без шушындый күркәм көннәребездә, шушындый мәҗлесләребезгә елышыбызның сәбәбе шушы ЗАГС бинасына бер фатихабызны бирергә дип дуа кылырга дип инде җылыштык. Иншалла киләчәктә шушы мәчетләребездә никахлар укылып, шушында ЗАГСларда теркәләргә барыбызга да Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Мәгърур Чатыр тауына каратып салынган бу бинага беркем дә битараф калмас диде район башлыгы Марсель Шәйдуллин. Татнефть компаниясе җитәкчелегенә барлык район халкы исеменнән рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бергәләп үзебезнең Ознакайларыбыз белән шундый бик тә кирәкле көтеп алган ЗАГС бинасына яңа беренче таш салдык. Бик зур рәхмәт Татнефть оешмасына, аның җитәкчесенә, Наил Фатишмагановка бик зур рәхмәт, Мөхәммәдиев Рустам Набиловичка бик зур рәхмәт. Аларның ярдәме белән Алла бирсә, безнең шәһәребездә яңа ЗАГС булачак. Мин инде әйттем, менә безнең ЗАГС чынлап та бик тә халык өчен уңайсыз иде. Иске Ознакайда иде, анда эш учреждение иде. Бу инде бик матур изге җирдә. Анда мәчет тә төзелгән, чиркәү дә төзелгән, гаилә паркы, Җиңү паркы. Күрә бик матур җирдә. Алла бирсә, яңа елда инде бергәләп ашырга язсын. Вакыйганың шаһитлары булган 60 ел бергә тату гомер итүче Зәйнәп апа белән Әсхәт абый Гәрәевлар бу уңайдан шатлыклары белән уртаклаштылар. Яңа ЗАГС бинасы төзелешенә нигез ташы салынуына сөенечләрен белдерделәр. Барыгызны да тәбрик итәбез бу зур бәйрәм белән. Бу теркәлү ЗАГС бүлеге төзелү уңаеннан безнең хуҗаларыбызга, килгән кунакларга, һәр барчагызга да инде хәерле тормыш, хәерле бәрәкәтле гомерләр, инде татулыклар. Шушылай безнең арттан 60 яшьлек булып, 70-80 яшь яшәрлек булып, яңа парларыбыз кавышсыннар, и балалар тотсыннар. ЗАГС бинасы бик тиздән төзелеп бетеп, яшь парларны кавыштыру өчен үзенең ишекләрен ачар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда үзенчәлекле балалар хакына игелек проекты кысаларында зур психологик тренинг узды. Аның максаты мөмкинлекләре шикләнгән балалар тәрбияләүче гаиләләргә ярдәм күрсәтү. Очрашуда мөмкинлекләре шикле балалар һәм аларның әти-әниләре белән эшләүче педагог-психологлар социаль яклау бүлеге мәгариф идарәсе, Әлмәт медицина көллияты студентлары катнашты. Татарстан Яңа гасыр республика иҗтимагый хәрәкәте үз эшчәнлегендә игелеклелек, тынычлык тәрбияләү, халыкта әхлакый кыйммәтләр формалаштыруны максат итә. Эш беренче чиратта мөмкинлекләре шикле булган балаларны социаль адаптацияләү һәм реабилитацияләүдә ярдәм күрсәтүгә, тәҗрибә өйрәнү һәм ярдәмне адреслы һәм сыйфатлы итүгә юнәлдерелгән. Оешма хәрәкәте Югары Советы башкарма комитеты рәисе Алсу Тарханова сүзләренчә, ел сайын дөньяда дистәләгән мең бала патология белән туа. Аларны вакытында төзәтмәсәң, инвалидлык котылгысыз.
Республикада айрым балалар хакына игелек проекты кысаларында үткәрелә торган чаралар циклы үзгә балалар тәрбияләүче гаиләләргә ярдәм итү һәм җәмәгатьчелек игътибарын аларның проблемаларына юнәлтү максаты белән оештырыла да инде. Очрашу Әлмәтнең политехник техникумында узды. Семинар кысаларында белгечләр мөмкинлекләре шикле балалар белән уздырыла торган эш тәҗрибәсе белән уртаклаштылар. Шәһәрдә 5 ел элек үсеш территориясе үзәге эшли башлый. Бу проект мәгариф, коммуникацияләр һәм эш өчен ачык белем бирү коммуникацион мәйданчык булдырудан гыйбарәт. Ләкин шуның өстенә биредә халыкны социаль яклау буенча да эш алып барыла. Үсеш территориясе аз киремле гаиләләрнең балаларына хәйрия ярдәме күрсәтә. Волонтерлар һәм коммерцияле булмаган оешмалар өчен бушлай мастер-класслар үткәрә. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Компьютер сыйныфында утыручы балалар бирегә бик рәхәтләнеп йөри, чөнки монда үз өлкәсендә оста булган апа-абыйлары аларга программалау сәлен өйрәтә. Замана балалары булгач, бу эшнең мөһимлеген дә аңлый, кызыкта. Флюра Ибраһимова биредә мәйданчык җитәкчесе, өстәмә белем бирү педагогы буларак, мондый дәресләрнең файдасын укучыларында күреп сөенә. 5 ел буе без хәйриячелек белән шөгыльләнәбез һәм теге елны Татнефть хәйрия фонды безгә бирде мөмкинлек программирование классын ясарга һәм без однага бер-ике мәртәбә ясыйбыз, әзерлибез балаларны программирование буенча. Аз киремле гаиләләрнең балаларына социаль ярдәм проекты Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән эшләп килә. Аның кысаларында биредә шундый очрашулар атна саен үткәрелә. IT берләшмә белгечләре программалаштыру, видеомонтаж, рәсем ясау буенча үз белемнәре белән уртаклаша. Шулай ук медиа грамоталык үстерү һәм контент булдыру буенча мастер-класслар да үткәрелә. Үсеш территориясендә алып барыла торган хәйриячелек программасында мөмкинлекләре шикле булган һәр гаилә катнаша ала. Моның өчен халыкны социаль яклау идарәсенә, шулай ук мәгариф идарәсенә мөрәҗәгать итәргә яки Тукай проспекты 46Б адресы буенча урнашкан үсеш территориясенә килергә кирәк. Сүз уңайның хәйрия проекты кысаларында яшьләр үзәгендә иҗат коллективлары катнашында концерт та узды. Анда үсеш территориясе белән бергәләп эшләгән волонтерлар катнашты. Чарага үзәктә кунакта булырга яратучы балалар һәм аларның әти-әниләре дә чакырылган иде. Рәдифә Ногманова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Калабызда иҗатта үсәргә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Шуңадырмы Әлмәтне республиканың көньяк-көнчыгышының мәдәни баш каласы дип атарга да була. Халыкны агарту юнәлешендә эшләүче күпсанлы проектлар арасында арт кунакханә айрым урын алып тора. Әлмәт картиналар галереясында иҗади кунакханә моннан 12 ел элек оештырыла. Шуннан бирле биредә әллә никадәр булачак музыкант үзенең осталыкларын чарлый алган. Моннан тыш теләгән һәр әлмәтле айга бер тапкыр килеп, тере музыка тыңлый алган. Әдәби музыкаль кичәнең чираттагысы 100-нчесе. Алдагылар кебек үк биредә беренче музыка мәктәбе укучылары һәм музыка көллияте студентлары чыгыш ясый. Моннан 12 ел элек әлеге проект булачак музыкантлар өчен осталыкларын үстерүгә өстәмә мәйданчык булып ачылган иде. Беренче кичәдә 2 оештыручы һәм бер тамашачы бар иде дип искә ала Наталья Попова. Нәкъ менә Наталья Юрьевна бүген ул көллияттә укыта һәм мәктәптә директор урынбасары булып эшли. Картиналар галереясе директоры Розалия Минабутдинова белән бергәләп бу эшне башлап җибәрә һәм бүгенгәчә алып бара да инде. Кичәләр төрле тематикада булырга мөмкин, ләкин аларның барысында уртак максат берләштерә. Ул да булса кешене матурлыкка һәм тарту һәм иҗатка якынайту. Я всегда думала, что любой культурный человек, должен быть. Мин кеше һәр яклап та камил булырга омтылырга тиеш дип саныйм. Бу проект камиллеккә ирешүдә әйбәт җирлек. То есть все, что, как вы сказали, прекрасное, оно, в общем-то, в человеке живет, и вот эта потребность, что она есть у наших слушателей, радует. Андрей Волков Әлмәт музыка көллиятенең 3нче курс студенты. Кичәдә ул иптәшләре белән дуэтта уйнады. Аның фикеренчә, мондай чаралар осталыкта үсәргә ярдәм итә. Мы сегодня с Гизатуллиной Румией исполнили произведение «Фанданго». Композитор Луиш Бакерини. Это 19 век. Почему мы его выбрали? Потому что оно нам понравилось. Конечно, мы его исполним не в оригинальном темпе, еще есть куда стремиться, то есть оно будет быстрее гораздо. То есть это, по сути, это танец. Кичә дәвамында арт кунакханәдә актив катнашкан укучылар һәм студентлар белән бер рәттән укытучыларга һәм тугры тамашачыларга да бүләкләр тапшырдылар. Чираттагы иҗади очрашу картиналар галереясендә яңа уку елында булачак. Аңа кадәр музыка сөючеләр мәдәни мөхит проекты кысаларында калабыз мәйданчыкларында очраша алачак. Рәдифә Ногманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу ялларда калабызда футбол буенча да бәйге узды. Шәһәр стадионында Әлмәт һәм Яршаллы командалары очрашты. Республика чемпионаты кысаларында узган уенны без дә күреп кайттык.
Әлмәт футбол командасы капитаны Винер Егузинга быел 38 тула. Соңгы 9 ел ул бөгелмә өчен уйнаган. Шулай да туган шәһәре үзенә тартып кайтарган. Мы все местные футболисты решили вернуться. Җирле футболчылар Әлмәт футболын күтәрергә дип кайттык. Балалар да омтылсын, үсештә булсын, калабыз футболы алга барсын, җиңсен. Ну, короче, чтобы футбол здесь у нас в городе развивался, и хотим в этом году ставим задачу быть в тройке призерах. Потому что Альмейск уже давно ничего не побеждал. Татарстан чемпионатының 3-нче турында калабызның Әлмәт командасы шәһәр стадионында уйнады. Моңа тикле алар Бөгелмә, Түбән Кама спортчылары белән көндәшләре территориясында уйнаганнар иде. Калабызның Әлмәт футбол командасы өчен бу инде 3-нче уен. Беренче 2 уенда безнекеләр җиңүче дә, җиңелүче дә булдылар. Ә бүгенге уен ничек тәмамланачагын вакыт күрсәтер. Яршавылның КамАЗ футбол клубының баш тренеры Айрат Шәрипов футболга 1-нче класста укыган чагында ук килә. Балалар мәктәбеннән башлап профессиональ футболчыга әйләнә. 2007 елда футболчы карьерасыннан соң тренер булып эшли башлый. Үз вакытында ул Әлмәтнең Алнас командасында да уйнаган. В команде Әлмәт есть игроки, которые прошли профессиональный футбол. Әлмәт командасында профессиональ футболны үткән кешеләр дә бар. Мондый командалар белән уйнау безгә бик ошый. Бу яхшы тәҗрибә һәм үсеш дип саныйм. Профессиональ футболчыларның тактикасы да, техникасы да аерыла. И по тактике, и по технике не уступает ничем тем, кто сейчас во второй лиге играет. Уен сәгатьтән артык барды. Нәтиҗәдә 3-0 исәбе белән Әлмәт футболчылары Яршавылның КамАЗ командасын җиңде. Уенның 23-нче һәм 77-нче минутында голлар һәм командасының җиңүенә иң күп өлеш керткән футболчыларның берсе Винер Егузин булды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.